Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган проектны дәвам итәбез. Бүген сүз күренекле галим, тарихчы Миркасым Госманов турында. Аның тормышы белән Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Күренекле галим, тарихчы, минем остазым Миркасым Габделәхәт улы Госманов 1934 елның 31 майында Көнчыгыш Түркстанда Гылҗа шәһәрендә туа. Госмановларның нәсел тамырлары Татарстан Республикасының хәзерге Әтнә районы Олы Мәңгәр авылына килеп тоташа. Миркасым Госманов 1941 елда Гылҗа татар мәктәбенә укырга керә һәм башлангыч белемне шунда ала. Аннары шәһәрнең рус гимназиясында укый. Төрле халыклар яши торган төбәктә үсү бер-берсенә кардәш төрле төрки телләрне, казак, уйгыр, кыргыз, үзбәк телләрен үзләштерү мөмкинлеге бирә. Бу соңрак аның тарихчы, чыганакчы буларак һөнәри эшчәнлегенә һәм тәрҗемәчелек эшенә уңай йогынты ясый. Мәсәлән, татар укучысы дөнья күләм танылган язучы Чыңгыз Айтматов иҗаты белән иң әүвәл Миркасым Госманов тәрҗемәләре аша таныша. 1955 елда Госмановлар гаиләсе СССРга, Казакстанга әйләнеп кайта. Булачак галим анда 3 ел яши һәм эшли. 1958 елда ата-бабалары ватанына омтылып Казанга килә. Миркасым Госмановның шуннан соңгы гомере Казан университеты белән бәйле. 1958-63 елларда ул Казан дәүләт университетында баштарак татар филологиясе, аннары тарих бүлегендә белем ала. 1968 елда кандидатлык, 1981 елда докторлык диссертацияләрен яклый. 1967 елдан университетта укыта башлап, Совет чорына кадәрге СССР тарихы кафедрасын җитәкли. 1989 елдан яңа ачылган татар филологиясе, тарихы һәм көнчыгыш телләр факультетында үзе оештырган татар халкы тарихы кафедрасы мөдире була. Бер үк вакытта 1988 елда Казан университетында шулай ук үзе нигезләгән фәнни тикшеренү археография лабораториясын җитәкли. 1985-91 елларда уку-укыту мәсьәләләре буенча Казан университеты проректоры вазифасын башкара. Миркасым Госмановның фәнни эшчәнлегенең төп юнәлешен 13-нче йөздән алып 20-нче йөз башларына кадәр Идел һәм Урал буенда яшәгән халыклар тарихы һәм әдәбияты буенча гарәп графикасындагы төрки язма чыганакларны өйрәнү тәшкил итә. Россия Федерациясының элекке 5 автономияле республикасы һәм 15 өлкәсендәге татарлар яши торган 850-дән артык торак пунктны тикшерү нәтиҗәсендә төрле шәрқи телләрдәге 9000-нән артык кулъязма һәм 1000 тирәсе иске язулы басмалар табыла. Ул илгәрге мәшһүрләребез Шиһабеддин Мәрҗани, Хөсәйн Фәйзханов, Ризаддин Фәхреддин кебек 19-нчы йөз, 20-нчы йөз башының күренекле мәгърифәтчеләре мирасын өйрәнүгә дә зур игътибар бирә. Академик Миркасым Госманов Татарстан Республикасы Фәннәр академиясын гамәлгә куючыларның берсе. Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, Россия Федерациясының атказанган югары мәктәп хезмәткәре Миркасым Госманов республиканың иҗтимагый тормышы яңарышына да зур өлеш керткән шәхес. 1989 елдан алып ул татар телен һәм мәдәниятен торгызу һәм үстерү максатыннан оештырылган җыен фондының рәисе була. Анда нәширлек эшчәнлеген тормышка ашыра. Мәсәлән, 1990 һәм 91 елларда аның башлангычында Михаил Худяков, Карл Фукс, Исмаил Каспралы һәм башка кайбер авторларның тарихи хезмәтләре кабаттан бастырыла. Гомеренең соңгы елларында Миркасым Госманов үзенең шәкертләре белән бергә татар мәдәниятенең күренекле вәкилләре турында шәхесләребез сериясеннән документаль җыентыклар әзерләп бастыру белән шөгыльләнә. Академик Миркасым Госманов 2010 елның 11 октябрендә Казанда вафат була. Яңа татар бистәсенә җирләнә.